Байытағын құрып көтереді. Бұла шундай кішілер, мен әйткенше менә ішкі дүниясына һәм тормышка карашы бөтенләй икенче. Һәм ул гадиллеккә бик туры калган эштә. Чөнки гадил булсаң, туры калсаң, сиңа һәр вакытта якты кояш җылмаймаячак. Заманасы шундый булды, һәр вакыт шулай булып калачак. Кем үзенә юллар таба, кем яраклаша ала, шул кеше зуррак дәрәҗәләргә күтәрелә ала һәм үсә. Ләкин ул сәнгать үсеше түгел. Шын сәнгатьнең чоры үтми. Менә безнең язучылар да шулай ул композитор әйтеп тәрмен инде. Ул Бетховен булдымы, Шопенмы, алар кайчандыр киткән, ләкин аларның иҗаты яши һәм яшәячәк мәңге. Үзенең алынган юлын дәвам итәр өчен нинди каршылык булмасын, шуны җиңәргә тырышкан кешеләрнең берсе. Яны Прометей дип